Татарстанда спортқа иғтибар арта. Шул исәптән районнарда да әлеге юнәлештә эзлекле эш алып барыла. Буа районының Батыр спорт комплексында спортчы Зөфәр Хакимов истәлегенә көрәш ярышлары узган. Буадан Алсу Сәмигуллина сюжеты. Төрле районнардан килгән яшь спортчылар үзләрен бүгенге ярышта күрсәтергә һәм төп призны яуларга өметләнә. Алар арасында Илгиз Гыйләҗев та бар. Яшь булуына карамастан ярышларда шактый җиңүләре бар аның. Бу юлы да сынатмады көрәшче егет. Турнирда көрәш буенча көрәштем, яхшы результатлар күрсәттем. Традицион ярышларга күрше районнардан һәм төбәкләрдән дә килүчеләр бар иде. Барлыгы 90-га якын катнашучы. Шуларның 12-се Апас районы көрәшчеләре. Я хожу на борьбу уже 4 года. Милли көрәш белән 4-нче ел шөгыльләнәм. 1-нче сыйныфтан бирле. Миңа ошый. Залда утыручыларга да, ярышка килүче яшь көрәшчеләргә дә Зөфәр Хакимов исеме таныш. Ул үзенең бөтен тормышын спортка багышлый. Күп кенә тәрбиячеләре Буаданың республика ярышларында яклый. Чемпион һәм призер исемнәренә лаек була. Һәркем аны яхшы яктан гына искә ала. Судья булды, сабан туенда аны чакыра иделәр, ул гадел хөкемләре. Бер нәрсәгә карамыйча ул үзенең сүзен әйтә белде, һәм үзенекен шулай матур гына эшен эшләде. Зөфәр Хакимов озак еллар физкультура укыта. Батыр спорт мәктәбендә тренер булып эшли. Нәкъ менә шул елларда районда спорт көрәше буенча 1-нче ярышлар уза. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.